Газиз тавышлар. Казан утлары журналы һәм Татарстан радиосы тәкъдим итә. Фронтовик шагыйрь Мәхмүд Хөсәеннең виртуоз музыкант, татар халкының беренче профессиональ гармончысы Фәйзулла Туишевка кагылышлы истәлекләрен тыңлагыз. 1980 елларга караган язма. 1945 елның июнь айы. Совет Татарстанның автономиялы җөмһүрият булып оешуына 25 ел тулган көннәр. Ленинград фронтыннан вәкил булып килдем мин бу тантанага. Гомеремдә беренче тапкыр Казанны күрдем. Бәйрәм концертын тыңларга дип Татарстан Верховный Советының юбилей сессиясенә чакырылган кунаклар җыелган. Кинәт залга мөхәббәт гәүдәле, узын буйлы, мөлаем бер агай килеп керде. Өстендә затлы кара костюм, муенында күбәләк сыман итеп илмәкләп бәйләнгән ак тасма. Ишек төбендә баскан килеш залда утыручыларны күздән уздырды. Кемгәдер баш кагып салам бирде, кемдер аңа үзе кул изәде. Аннары минем янымдагы бердән-бер буш урынга килеп утырды. Мин аның кем икәнлеген белми идем. Без сөйләшеп киттек. Фронтовик икәнемне һәм Ленинградтан килгәнемне әйткәч, ул миңа үзенең фоторасына төшерелгән визиткасын бирде. Татарстанның халык артисты, гармончы Файзулла Туишев дип язылган анда. Минем түбәм күккә тиде. Гомеремдә беренче тапкыр атаклы шәхес белән таныштым. Зур талант ялары тормышта гади булалар күрәсең дип, аның эчкерсезлегенә сыкландым. Сыраша торгач, шигырьләр язуымны да белде. Шуңадыр күрәсең, тамаша тәмамлануга, хушлашырга ашыкмады. Минем тормышында күреп кит Мәхмүд. Бердән минем йортка 5 минутлык юл дип үзенә чакырды. Рәхәтләнеп риза булдым. Аның гармоннарда уйнавын тыңлау минем өчен татлы хыял иде. Файзулла Туишев исеме кичкенәдән колагыма килсә дә, кызганычка каршы халкыбызның моңлы көйләрен, композиторларыбызның ялкынлы җырларын аның үз башкаруында ишеткәнем юк иде әле. Күктән төшкән бәхет булды бу миңа. Без кайтып та җиттек. Файзулла абый мине гармоннары янына дашты. Бу бүлмәне ул үзе шаярып репетицион зал дип йөртәйк. Туишев үзе өчен махсус эшләткән 6 кырлы гармон кулына алуга сандугач сайрап та җибәрде. Дәртләрем онытылып уйный ул. Ә минем хәтеремдә дәһшәтле фронт юллары, солдат әтием белән соңгы күрешүләр, биек җиңү таңнары җанлана. Яңгыраган моң Салих Сайдаш әсәре булгангамы, минем өчен аеруча якын һәм газиз. Совет армиясе маршы канат астында без, совет солдатлары, бик күп походлар үттек. Бик күп илләрне фашизм куллыгыннан азат иттек. Европага ирек язы алып килдек. Мәшһүр маршның агылышын бер дә туктатасы килми. Рәхмәт тышкыры, Файзулла абый уйный да уйный эздерде. Кулында гармоннарын ничек биетми дә, ничек кенә сайратмый ул. Берсеннән берсе кичкенә гармоннардан, берсеннән берсе нәфисрәк, тылсымрак яңгырый киләр. Әйтерсең алар гади бүлмә эченнән бөркелеп чыккан гади моңнар түгел, ә кыя таулар астыннан талиртәнкәләрдәй шылтырап аккан шишмәләр диярсең. Бер үзем 1 сәгатьлек концерт тыңладым. Кешегә әйтсәң шанмас. 1 сәгать түгел, таң атканчы тыңласаң да туеп булмас иде андый моңнарда. Күп рәхәт, ләззәтле ял бирде җанга ул тарихи кичә. Файзулла абыйның музыкага гаҗәеп игътибарлыгы, көйләрне башкаруда сихри осталыгы, фидакарлыгы күзләремә яшьләр чыгарды. Менә нинди нечкә зәвыклы, үзенчәлекле талантлар бар икән безнең арада дип сөендем. Сәнгать әһелләренең әллә барсы да үз һөнәрләренә шулай гашыйк микән дип уйлап куйдым ичемнән генә. Җаны тәне белән бирелеп, тулкынланып уйнагангамы, карт музыкантның маңгаена кайнар тир тамчылары бәреп чыкты. Шын музыкант булу җиңел түгел ул Мәхмүд дип, Файзулла абый кул ялы белән маңгаен сөртте. Сабан туенда бил алышкан батырмыны. Мин аягыра торып, рәхмәт һәм ихтирам йөзеннән аның армас-талмас кулларын ихлас күңелдән каты итеп кыстым. Гармон моңнары тыңгач та җибәрмәде мине хуҗа. Шигырьләремне тыңлады. Санитар Кася исемлесен берничә кат үзе укыды һәм шул ук кичнәңә музыка язды.
Дөнья күргән иң беренче музыкаль карлыгашым иде ул минем. Бу кичтә миннән бәхетле кеше булмагандыр дөньяда. Без бик җылы хушлаштык, адреслар алыштык. Ленинградка кайткаш, Ватанны саклау исемен татарча чыга торган газета битләрендә фронт сугышчыларын атаклы гармунчыбызның гаҗәеп бай иҗади эшчәнлеге белән таныштырдык. 1946 елда хәрби хезмәттән азат ителгәч, Казанга кайтып, университетка укырга кирдем. Һәр атнаның ял көнендә Фазулла абыйга барып, сөйләшеп, киңәшеп, шаярышып, көлешеп, бәхәсләшеп утыру, әдәби әсәрләр уку, музыка тыңлау матур гадәткә әверелеп китте. Фазулла абый күңеле тулганда музыка гына түгел, шигырьләр да язгалы иде. Аларны килгәч миңа укыта, фикерләремне сорый, кирәкле тапкан урыннарын сәтергә куша. Бәйрәм ашы, кара каршы дигәндәй үзем мине гармунда уйнарга өйрәтә башлады. Буш вакытым булдыйса, аның репетицион залына чыгам. Сәгатьләр буе шунда гармун кышкыртып утырам. Син Мәхмүд сәләтле шәкерт булып чыктың әле. Замечательно кышкыртасың дип, 25 яшым тулганда миңа итальян гармун бүләк итте. Башым күккә тиде. Ул асыл бүләкне туйшып ситеп әле дә бик кадерләп саклыйм. Аны музыка тапшырырга исә. Сине китсәң исәлекләр күп алар. Фазулла туйышты мин тылсымлы талантка ия, виртуоз гармунчы гына түгел, гаҗәеп киң күңелле, сабый табигатьле кеше, ару талуны белмәс тынгысыз гражданин һәм иң әһәмиятлесе татар музыкасының ялкынлы пропагандисты итеп тә беләм. Фазулла абый яшьләргә карата да бик игътибарлы булды. Ихлас күңелдән халыкны, тормышны яратты һәм соңгы сулышына кадәр олы сәнгатькә турлыклы калды. Сез күренекле шагыйрь Мәхмүд Хөсәеннең виртуоз гармунчы Фәйзулла Туишевка бәйле истәлекләрен тыңладыгыз. Ә хәзер игътибарыгызга Фәйзулла Туишев язмасында халкыбызның берничә көен тәкъдим итәбез. Алмагачлары. Арша һәм Наласа көйләреннән тизмә.
Котойга багышланган марш. Сарман.
Сез күренекле гармончы Фейзулла Туишев язмаларын тыңладыгыз. Программа Татарстан Республикасының Татмедиа гаммәви коммуникацияләр агентлыгы ярдәме белән эфирга чыкты.